беренче гран прима? Юк, беренче түгел. Бу группа безнең беренче, безнең әле гран-при лайк булган идек Санкт-Петербургта. Төрле уже үскән балалар инде, алар выпустите. Бу мирас ансамбле кайчаннан бирле эшләп килә инде? Без уже эшлибез монда Казанда 11 ел. Мин мирас ансамблен башлаган идем Астраханьда. Сез үзегез Астрахан татары мәлдә? Астрахан татары мин. Мин Астрахан татары булгач, мин 10 ел мирас ансамблен оештырып Астраханьда эшләдем. Аннан мине Казанга чакырдылар. Бүгенге көндә Казанда бу мирас ансамбле нинди оешма каршысында мәктәптә? Сәнгать мәктәбендә. Сәнгать мәктәбе без шул 16-нчы гимназиядә. Балалар инде бу гимназия укучылары. Шул безгә хәзер 120 бала йөри. Менә шул основной группасы булар инде балалар. Сезнең ансамбль нигездә татар биюләрен генә куямы? Әйе, безнең тырышабыз инде татар, ну, төрле-төрле биюләрен дә бийибез инде. Бар безнең репертуарда современный биюләр дә бар, и рус биюләр дә бар. Но без тырышабыз безнең фольклор татар биюләрен куярга сәхнәгә. Чөнки без кая гына булсак та, без менә чит илләрдә без үзебезнең бай фольклорны күрсәтергә тиеш. Шулай дип уйлыйм. Кайсы чит илләрдә булдыгыз? Без Францияда булдык, Испаниядә булдык, Австриядә, Төркиядә булдык, Кипрда булдык. Әле Италияга да булган идек, менә шул Крымда, хәзер катнаштык Алтын Майдан фестивальләрдә. Менә шундый фестивальләргә баргач, без инде без бит әйтәләр бит, в Тулу со своим самоваром едем, без инде современный биюләрне алып барабыз без. Без инде без тырышабыз шул үзебезнең шул матур-матур төрле-төрле чактан безнең татарлар кая гына юк бит. Астрахан татарлары, Сибир татарлары, Кырым татарлары, мишәрләр, типтәрләр, крәшеннәр, менә шул Казан татарларына түгел, төрле-төрле группа, этногруппаларны шуны тырышабыз күрсәтергә.